الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bütün dünyalarını, bütün alemlerini yoktan var etişi Allah subhanahu ve ta'ala hamd sanabız bulsun. İki dünyaya rahmet buluş gelmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge көңіл türlerinden çıkan salavat şeriflerimiz erişsin. Hem bu izgi cimğa günlerinde cimğa namazlarına yığan barça din kardeşlerimizge Allah'tan rahmetleri bulsun. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytacamagat ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Mindi kişilerini, jinlerini gıybet kılır için gine yuktan bar ettim diye Allah Teala. Hem gıybet kılı diyen söz cemaat biz indi biliriz. Şu İslam dininin 5 bahanası. En birinciden gününe 5 tapkır namazlar oku, uraza tutu, zekatlar tulev, hacga barıp kaytu. Hemen şu nigizde anları bizning bütün turmuşumuz gıybedet bulup tüzeli. Biz buna şu namazlar okuyup, uraza tutup, her bir vakitte ko'nglimizda adım sayın mina bu gamelge, mina bu işke Allah'tan işi qarır iken, nişi hüküm etirim iken, ul ölçevde kıyamet gününde nindi derecede bulur iken, qaysi yoqda bulur iken şu sözüm, şu gamelim deyip, kişi mina şunday derecege özün eriştirge tiyir cemaat. Hem şu gıybetinin ilişi cemaat, eli ulgenden sonra tesir etemi yok mu, şulay yok bizni kaygırtırga tiyiş. Mina biz bu dünyadan gitecek biz, emine şu gıybetimiz ulgenden sonra bizge faydası bula mı yok mu? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şulay dedi, kişi vefat bulgandan sonra onun amel defteri yapıla. Buldu, işlegen işin işledi, işlemegen işlemedi, kabul bulganı kabul buldu, kabul bulmaganı kabul bulmadı. Lakin onları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünü devam etti ve ayte, mağardi iş amelgine yazığı devam eteyken. Eğer amel defteri yapılgan, lakin aldan işlegen işini eli yazığı devam etedi. Birinciden nese deydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Davamlı sadaka. Kişi öz akşası bilen, öz kişi bilen, özünün vakiti bilen bir hayırlı işte katnaştı. Hem şu işinin faydası kişi ölgenden sonra mınar yazılıp bara. Mesela mescidin tüzülüşünde katnaştı. 1000 so'm kirtdi mescidin tüzülüşüne. Mesela bu şişme tizigende, şişmenin tüzülüşünde katnaştı. Akşa bilen mi, kış bilen mi bir kirpişini alıp koydu bütün jirge, urununa koydu. Şu her bir iş onları bu kişiye yazılıp bara. 1000 şu bir yan sadaka belki meşit köpme işli, köpme fayda getire, her bir gün sen o kişiye 1000 so'm ittirip yazılıp bara. Ulgenden sonra yazılıp bara. Onları şundi kişi Allah Teala karşına basqaş, Allah Teala aytır mine senin 10 milyon sadaka. Bu kişi aptırap karo, ya Rabbim kulumda da tutkanım yok şu hatlı akşa 10 milyon. Koy benim 10 milyon sadaka akşası kilip çıksın. Hem Allah Teala aytır bu senin devamlı sadaka. Mine 1000 saldın, şundi bir işe kirttin, mine sana şun hatlı yazılıp koydu. İkinci dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem faydalı ilim. Faydalı ilim. Kişilerge nesedir iletip koydu. Kur'an okurga iletti. Uraza tuturga iletti. Özünün bağların bulsun, anıkların bulsun, tanışların bulsun, kurşuların bulsun. Onları bu kişi vefat bulgandan sonra bu iletken ilim bilen kişiler faydalanalar. Namazlarını okuyurlar, urazalarını tutalar, gıybedet kılalar, izgilikler kılalar, bütünüsü bu kişiye yazılıp bara.
Hem üçüncü нәрсә dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun balaları, onun yakın kişileri onun için dua kılırlar diye. Şul izgilik yazılıp bara şul kişiye. Hem indi cemaat, mene bizge şul gıybadetinin şul yağında kaygırtırga kerek. Mene bizden soň, bu dünyada kitkenden soň, bizge şul tigi yazılıp bara mı yok mu izgilikler? Hem cemaat şunu unutması için ayrım bir gıybadet var, ziratlarga baru. Ziratka baru. Tatar tilinde indi cemaat biz zirat deb aytamiz. Ul Arab tilinden çıkan söz ziyarat degan söz. Ko'rib qaytu degan söz. Hem mesela o'zi Arab tili bo'lsa da, Arablarda bu söz alay kullanılmıyor. Ziratlarga Arablarda aytalar maqbara, qabr o'rni, qabrlik. Bizde de aytalar qabrlik, lakin sirek. Ko'pincha zirat deb aytalar. Ko'rib qaytu, barıp kelu. Niçin babaylarımız o sözünü kullandılar cemaat? Çünkü bizim babaylarımız o ziratlarga yiş yeriler idi. Atna sayınmanda iki atna bir tapkır bulsa da barıp qaytalar idi. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti var, şu ziratka barıp anda indi bulgan kişiler için dua kılı. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan sözü var, men sizge tıygan idim di, ziratlarga yeru, bu indi hatın kızlarga köbrek qarata sözler, hazır indi yerigiz deb aytdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazır indi yerigiz, çünkü ziratka baru, o'limni ishga tushira. Hem ne için bizim babaylarımız şulay yiş yeriler idi cemaat, mana şu o'limni unutması için. Çünkü biz bu dünyada yaşaganda, şu dünyaya kızıgıp, işlerini işlep, indi tege o'lim turunda unutup koyamız. Lakin cemaat bizge Allah Teala şu o'limni ishga tushirib turdi. Kur'an Karimde de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde de aytib turdi. Tege Müslüman kişi, mümin kişi o'lim turunda unuturga tiyiş tugil. Ul anın turunda bilip turga tiyiş. Mine menim şu ahırgı şigim var. Bu dünya vakıtlışa. Hemine şu o'limni tanu bilu, Müslüman kişiye cemaat bu dünyanı jingileyte. Çünkü bizning turmushimizda türlü avruqlar ishri, mashakatlar ishri. Kimdir avrup kite qoti ittirib, kimdir aqshasini yo'g'alta, kimdir yaqin kishisini yo'g'alta, bir zo'r hasratga qayg'uga tusha. Hemine shunda to'xtali, ali bu narsa vaqtlicha deb. Men de bu dunyodan ketashakman. Bu mashakat bitashak deb biz endi tegi o'limni bir türlü rahatlik ittirib, o'zi bizni sul sezirga tiyish, o'zi biz için. Mana men bu dunyodan ketgach, men bir rahatlikka ketashakman deb. Shunday mashakatdan ketashakman deb. Hatta endi mana bunday ishroqlarda shunday bir zo'r hasrat turmushga tushgach, bir shunday og'irlik turmushga tushgach, mana shu ziyoratga borib kelu. Bir tuğanın qabr yanına. Oturup durur şu qabr yanında. Şu tuğanını işe düşürü. Mina bu benim yakın kişim, bu dünyada yaşaydı. Birge oturaydık, birge şeyler işeydik. Birge falan urunlarga, jirlerge yürüydik anım bilen. Hazır indi ol bu dünyada yok. Hem min de şula yok, mina hazır mında yürüyüm. Mataşam, meşakkatlerini ışratam. Lakin min de şulay mina bu jirge kileşekmen. Min de şulay kabirge yataşakman deyip, kişiye mina şundi bir işke tüşürü kerek. Hem indi şul cemaat ziratlarga baru özünün bir edepleri var. Biz indi ziratka kirgende şulay tahara bilen baru hayırlı. Onları ziratka kirgende özünün bir duası var. Indi ul duanı cemaat nindi tilde etsek de bula. Koy bir kişi tege men anı iğrenip bitir almayayım diye olduğunu, ağır deyip, Arap tilinde tilim eğlenmi deyip, tege özüne bir meşakkat kure. Lakin cemaat duanın mağnası Arap tilinde oku tügil, duanın mağnası şu, onun anlaytırgan tilde eytip, köngül bilen anı sizu.
Һәм кабергә кергәндә аның дуалары күп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән дуалары. Кыскасы да бар, озынлыгы да бар, ләкин мәгънәсе аларның бөтенесен бер тирә, сәлам бирәбез сезгә кабердә ятучы кешеләр, миннән сезгә сәлам, сез монда бездән алдан килдегез, һәм без дә сезнең артыгыздан килеп җитәчәкбез. Аның кыскасы шундый мәгънәсе. Һәм менә шул сүзне әйтеп керсәк тә шушы җитә. Татар телендә булсын, урыс телендә булсын, гарәп телендә булсын, аермасы юк. Иң мөһим менә шул мәгънәне йөрәк белән аңлау. Аннары инде җәмәгать кабер янына барабыз да, аның янында шулай булып бер сүрәне укып җибәрсәк тә була. Фатиха сүрәсе булсын, Бакараның башы ахыры булсын, Ясин сүрәсе булсын, нинди теге кешегә күңелгә ята сүрә, шуны укып җибәрсә дә була. Бер ни сүрә белмәсә дә, мәсәлән, Кул хуаллаһу гына белә, Кул хуаллаһу ахад. Шуны укып җибәрсә дә була. Чөнки аның турында җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләре дә бар. Ясин турында мәсәлән, үзләренең мәйетләрегезгә Ясин сүрәсен укыгыз дигән сүзләр бар. Шулай ук сахабалардан килә риваятлар, шул үзләренең балаларына васыять итеп калдыралар иде. Мин вафат булгач, минем янымда кабер янында фәлән Бакара сүрәсенең аятларын укы дип дигән сүзләр бар. Һәм шушы безгә җитә. Чөнки бүгенге көндә җәмәгать менә без шулай теге мусульманнар, яшьләр бигрәк тә менә күп эшләрне бидагатка чыгарып, менә бу эш дөрес түгел, Пәйгамбәр вакытында эшләмәнде, ул эшләр булмады дип, бүген зиратларга йөрү бөтенләй туктады диярлек. Яшьләр арасында. Теге тәртипләрен белмиләр. Уйлыйлар, мин анда барсам, менә ул теге кабергә бер гыйбадәт кылу була дип. Шундыйрак бер фикер китереп чыгаралар. Анда YouTube'та, интернетта сөйләүчеләр. Менә кабергә барсаң, дуа кылсаң, Коръән укысаң, бидагат була, гынах була, анда эш дөрес түгел дип, менә кешеләргә шундый бер борчу күңелләренә кертәләр. Шулай булгач инде без менә зиратларга кирип карабыз хәзер, шул ук шәһәр зиратына, анда кирсәң, урыс ягы ике яклы бит инде зират. Урыс ягы чистартылган, каралган. Мусульман ягы аның хәтле түгел. Ни өчен? Чөнки без сирәк барабыз зиратларга. Кабер янына сирәк барабыз. Каберләрне карамыйбыз, чистартмыйбыз. Ул инде җәмәгать менә бер төрле кимчилек. Гыйбадәт ул шул зиратларга баруда гыйбадәтнең бер төре. Әйе, кабергә яткан кешегә аермасы юк, кая син аның өчен дуа кыласың? Идә кыласыңмы, мәчеттә кыласыңмы, кабер янына барасыңмы? Аермасы юк. Ләкин җәмәгать кабер янына бару, зиратка бару безгә үзебез өчен кирәк. Иң беренчедән. Шул үлемне искә төшерү өчен. Һәм бер уңай белән анда барып, шул кешеләр өчен дә дуа кылабыз. Туганнарыбыз өчен, якыннарыбыз өчен һәм бөтен мусульманнар өчен дә дуа кылабыз. Чөнки Аллаһ Тәала безгә аны Коръән Кәримдә өйрәтте. Хашр сүрәсенең 10-нчы аятта Аллаһ Тәала әйтә: "Раббана гфир лана". Я Раббыбыз, безгә гафу ит. "Ва ли ихванина аллазина сабакуна бил иман". Һәм безнең кардәшләребезгә, барча кардәшләребезгә, кайсылар бездән алдыбыздан теге иманга кирделәр. Сабакуна бил иман. Шул инде вафат кешеләрдә шунда бөтен мусульманнар шунда керә. "Ва ла тажгал фи кулубина гилла лиллазина аману". Я Раббым, безнең йөрәкләребезгә, мөэминнәргә, шул мусульманнарга карата, иманлы кешегә карата бер нинди ачу йөрәккә кирмәсен. Салма безнең йөрәкләребезгә ачу шул мөэмин мусульманга кешегә карата. Раббана иннака анта рауфур рахим. Я Раббым, безгә син гафу итүче, син рахимле дип, шундый Аллаһ Тәала безгә дуа өйрәтте. Һәр вакытта зиратта булсак та, мәчеттә булсак та, намаз сайын менә бөтен мусульман мөэмин кешеләр өчен дуа кылып торырга кирәк. Аерым менә зиратка барып кына, анда гына дуа кылу, яки аерым зиратка гына барып дуа кылу начар эш дип әйтергә ярамый җәмәгать. Ул дөрес сүз түгел. Зиратка барсак та дуа кылабыз, зираттан да тыш дуа кылабыз. Һәм инде җәмәгать шул зиратларга барганда инде безнең төрле гадәтләр бар. Бүтән халыклардан, бүтән диннәрдән кергән гадәтләрне
аларны инде шулай ук туктатырга кирәк. Кешеләргә аңлатырга кирәк. Без инде шул динебезне начар белгәнгә күрә, бүтән диннәргә кызыгып, инде кирәкмәгән эшләр эшлибез. Шул зиратка барсаң, монда яши үзәндә мәсәлән, анда кемдер bir ризык куйган кабер өстенә. Татар кабере bir ризык тора. Bir шәм яндырып куялар. Яки анда bir нәрсәдер, bir бәйләнеш, bir җип бәйләп куялар. Bir ничә җип тиге килгән сай менә җип бәйләп куйган әле. Бүтән шундый нәрсә куйганым бар дип, бүтән кешеләрдә. Кемдер анда, мәсәлән, тиге шул биноклар ясалган чәчәкләр китереп куя. Ул бөтенсе җәмәгать кирәкмәгән эш. Зур-зур кабер ташларын куялар, рәсемле иттереп анда, кеше рәсеме баскан хәлдә. Һәм инде җәмәгать бу зыянга, тиге шундый бер начарлыкка китерә торган сәбәпләр. Ул мәйетләргә бер нәрсә кирәкми. Кабердә ташы кирәкми, чәчәкләре дә кирәкми. Аларга иң хәерлесе алар өчен bir дуа кылып, алар исеменнән изгелекләр кылу. Bir шулай тарихи мәчетендә кешене җаназасын укыган идек. Аннары бит инде җаназа укыганнан соң китәбез зиратка, җирләргә кешене. Һәм инде bir машинага утырдым да, мин инде утырдым bir машинага, шул зиратка барырга, шул машина янына инде шул машина туганнарының bir мәйтнең шул туганнары булган бүтән кеше килә башладылар. Шул машина янына. Мин машинада эчтә утырам. Һәм алар әйтәләр, без инде зиратка бара алмыйбыз, вакытыбыз юк. Менә бездән чәчәк. Тиге чәчәк китергәннәр җаназага. Хәзер зиратка бара алмыйлар бит инде. Бу чәчәк белән нишләргә? Хәзер туганнарына тапшыралар. Менә бездән чәчәкне куйгыз кабергә. Менә бу бездән чәчәк. Bir ничә кеше шулай килде. Чәчәкләрен бирде, шул кабергә куйыр өчен. Мин инде үземчә гаҗәпләндем. Әйтәм, мәчет янында басып торып, туктале, менә бу мәйткә bir хәерле гамәл булсын, менә аның исеменнән миннән садака салыйм әле мәчеткә. Андый күренеш юк. Менә чәчәкләрне кайдыр айрым кибеткә кереп, алып, менә җаназага барам, үзем белән чәчәкләрне алып барыйм әле. Җаназага килде, чәчәкләрне хәзер алып барырга вакыты юк. Туктале, менә туганнарга тапшырыйм әле. Туганнар куйсыннар шул чәчәкне. Шундый bir зур bir мәшәкатьле эш килеп чыга. Әле аннары шул зиратка барып җиткәч, туганнары шул чәчәкләрне, ашыгыч бит инде, кайгы бит инде. Шунда машинада калды ятып бөтен чәчәкләре. Онытылып тиге мәшәкатьләнеп. Bir нинди тиге мәгънәсе булмады. Менә ул җәмәгать шул безнең динебезне начар белү күренеше һәм менә шул кирәк нәрсәне эшләмәү, кирәкмәгән нәрсәне шул игътибарга алу. Инде бу таш белән нинди генә сораулар белән шалтыратмыйлар. Ничек языйк? Кая языйк? Бу ташта нинди рәсем булсын, нинди дога булсын, нинди дога язырга ярый, нинди дога язырга ярамый. Әйдәгез тикшереп чыгыз, сүрәтләр җибәрәләр, тиге догаларның сүрәтләре. Ул җәмәгать bir нинди аның ташка шундый язу шарты юк. Догасын язу, бүтән bir әйбер язу. Ул ташның bir тактаның мәгънәсе нәрсәдә? Шул кабердә яткан кешенең урынын күрсәтү. Менә бу урында фәлән кеше ята. Аны ничек язасың, нинди хәрефләр белән язасың, әллә низу аермасы юк. Таш куясыңмы, bir такта, bir табличка илеп куясыңмы, чардуганга, аның аермасы юк. Кайсы якка каратырга, кайсы яктан киләсең, шул якка карат. Җайлы укырга булсын кеше урынын. Кем әйтә, аяк ягына барабыз, баш ягына барабыз, кыйбла ягына язуны барабыз. Инде менә шул ташлар белән инде мәш киләләр. Ничегрәк дөрес булсын дип. Аның җәмәгать әллә ни зур шартлары юк. Әллә ни зур мәгънәләре юк. Шул кешене билгеле торган bir нәрсә генә ул. Һәм инде җәмәгать, аннары шул ырымнар бик күп инде татарлар халык арасында. Менә шул фәлән зиратка кергән әйберне яңадан чыгара ярамый. Мәсәлән, bir кеше балтаны алып бара да, bir анда чистатыргамы, агачларны чистатыргамы кабер янда, аннары балтаны шунда калдыра, шул зиратта ярамый дип аны өйгә кайтарырга. Ни өчен ярамый дип әйтсәң, үлемне алып кайтасың өйгә ди. Кемдер үлә аннары ди. Шул кабердән әйберне алып кайтсаң яңадан. Шундый әйберләр бик күп җәмәгать арабызда. Ул нәрсә бөтенесе тиге шул ширк ягыннан.
Менә шул ырымнар, менә шул зираттан кайту, зиратка бару, анда шундый килеп чыга, бусы килеп чыга, тигесе килеп чыга дип, киләчәктә менә шундый нәрсә була дип, ул инде бөтенесе шул динебезгә каршы килә торган нәрсәләр. Алладан да сакланырга кирәк. Бер нинди андый сүз булырга тиеш түгел. Андый сүз ишетсәк, аны туктатырга кирәк. Эй җәмәгать, мондый сүзләрне сөйләмәгез. Бу дөрес сүз түгел дип. Алай гына ярар, була торган хәл дип, кеше нәрсә уйлый, шуна уйласын дип кенә, алай гына калдырырга кирәкми. Әйтеп куярга кирәк. Мин мәчеткә йөрим, анда менә шундый нәрсәне тыйдылар, андый сүзләрне, андый фикерләрне. Менә ул бөтенсе шул үлем белән бәйле нәрсә җәмәгать, һәм инде без мусульманнар, мөэмин кешеләр, без инде шул үлем турында Аллаһ Тәала әйткән нәрсәне генә кабул итәбез, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән хәбәрләрне генә кабул итәбез. Бүтән бөтен сүзләр анда фәлән көндә чияге аерылак иттән, фәлән көндә җаны кайдыр китә, кайдыр кайта. Ул бөтенесе теге халык сүзе генә бер теге гөнаһлы сүзләргә керә ул әйберләр. Шундый сүзләрне теге уйлап чыгару, Пәйгамбәрбез әйтмәгән сүзләрне, Аллаһ Тәала безгә хәбәр итмәгән нәрсәләрне уйлап чыгару, ул инде шул яшерен гыйлемгә теге бер өлеш кертү дигән мәгънәдә. Шулай ук зур гөнаһларга керә, һәм инде ул әйберләрдән дә шулай ук җәмәгать безгә сакланып торырга кирәк. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим, нафa'ана ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim, innahu huwa jawwal karim wa sami'ud du'a.